Европада иң яхшылары Австрияның Грац шәһәрендә узган Евроскиллс чемпионатында Татарстан вәкилләре мәскәүлеләрне дә узып иң күп медальләр яулады. Ярышларның җиңүчеләрен һәм экспертларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүләкләде. Барлык көндәшләрдән дә остарак булып, ярышларның абсолют лидерлары исемен яуладылар. Илдар Сидаметов һәм Владислав Дюбанов бер юлы 2 медаль алды. Мобиль робот техникасы компетенциясендә, шулай ук чемпионатта иң күп җыелган очколар өчен алтын медальләр. Хәзер бу бүләкләргә Татарстан президентының рәхмәте дә өстәлде. В чемпионате было изменено конкурсное задание. Мы сумели грамотно и быстро подстроиться под эти изменения. Мы набрали с моим напарником 1400 баллов. 30-дан артык илдән 400 конкурсант һәм 50ләп компетенция. Россия катнашучылары барысында артта калдырды. Татарстан вәкилләре мәскәүлеләргә караганда да күбрәк медаль алды. 7 алтын, 4 көмеш, 3 бронза һәм һөнәри осталыклары өчен 2 медаль. Золотая медаль есть, теперь на тренерскую работу. Вероника Салатова визуаль мерчендайзинг, ягъни витриналарны бизәү компетенциясендә җиңеп чыкты. Я долго к ним шла, долго к ним. Мин җиңү өчендә, яхшы күрсәткечкә ирешү өчендә күп тырыштым. Бу минем өчен дә, тренерым өчен дә бик кадерле медаль. Хәзер Вероника да тренерлыкка күчә, осталыгын башка амбициоз егет-кызларга җиткерергә ниятли. Әлегә 21 яшен тутырмаган Степан Тюревной дөнья беренчелегендә катнашырга җыена. Чемпионат 2022 елда Шанхайда уза. Ресторан сервисы номинациясендә беренче тапкыр уңышлы чыгыш ясады. Я сейчас заканчиваю университет на преподаватель иностранных языков. Мин хәзер чит телләр буенча университетны тәмамлыйм. Киләчәктә Казан сәүдә техникумында укытырга планлаштырам. Чемпионатта катнашу зур хыялым. Һәр вакыт алга омтылырга кирәк. Киләчәктә Татарстанда эшкә калуыгызны телим, диде Рөстәм Миңнеханов конкурсантларга. Ваша победа на Евроскиллс 2021 – это высокая планка в чемпионатном движении. Важно удержать ее совместными усилиями, но мы способны и удержать. Эшче һөнәрләре хәрәкәтендә безнең республиканың казанышлары әлеге уңышлы шигарының дәлиле. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.